Халкыбызда изгелек эшләлә һауга һал, халык күрер, халык күрмәһә балык күрер. Атаң усагын һүндермә кеүек тәрән мәгънәле әйтемнәр бар. Елайыр районы Юлдыбай авылынан хәзер инде күптән мәрхүмнәр Мөхәммәд Мөким һәм Көнһылыу Рәхмәтуллиннарның изгелекләрен якташлары бүген дә онытмай. Ә инде улдары Салават агай хакында атай усагын һүндермәй яшәүче ир асылы дип әйтеп булалар. Картатайым Бәдретдин ошо нигездә тау үсә. Ул һунарчы була. Картсайбының Гайша Картсай дип йөргәндә. Ошо йортта минем атайым туган. 1898 апрель айында туган. Ага 6 яшь булгас, атаһы минем картатайында һунарга барганда һуга төшүп китеп, онталып, нык халкын тигәдеп, авырып ятып үлеп кала инде. Гайша Картсайбының бик эшлекле тун тегүче була. Шул тун тегеп, балларда сарап, атайымда башка еще 2 бала була. Шуларда аякка бастыруга күп көч сала Картсай. Яшьтән атай мәрхүм укырга тырышчан булган, ынтылышкан, укуга актив булган, төрле йыелышларда катнашкан, башкорт халкының автономиясын көрәшүгә катнаша. Теместә Бабиш менән таныша. Икеһе Бабиш менән бер фатирда торалар. Ул кызык итеп һөйләй торгайны. Шулай туры килгән менә. Бабиш турында һөйләй торгайны инде. Һөйләй торгайны. Менә бәхеттән минем шул кеше менән күреп яшәргә туры бик. Мандалина уйнаганнар. Мандалинда уйнаганнар бейгәннәр. Бабиш турында аның шигырьләрен яттан белеп һөйләгәнне, аның бик шәп кеше икәнен һөйләп, хакланып һөйләй торгайны. Бабиш типография менән обоз менән Теместән Ялайрыгына юлга сыккан вакытта атайым шул Хавайлы булганнар, уннап кеше, шул бер атайым булган инде. Оратучларның бере булган. Шуның Әбделкәрим авылына килеп иткәс, Баймак районы Әбделкәрим авылына. Безнең Юлдыбай авылыннан алыс түгел, монда 6 чакрым. Шуның Юлдыбайда хәбәр килеп төшә. Мөким агай, Гайша апай әсәйгә нык авырып китте үлем хәлендә. Мине хәбәр итәргә ушлар кайтмагыл булмай. Бабишка барып әйттем ди. Яраша юлда әсәй икән үзегез беләгез кайтам инде. Әллә кылыпта етермен һезе анда күзгөрә дип кайткан. Кайткандан соң 2 көндән соң әсәһе үлеп кала Картсай. Әсәй диярләй инде. Әсәй диярләй. Ялайырга барып өлгерә алмай, Бабиштар Ялайырга yetkәс, ул нидә хәлгә осраганы билдәле бар. Бабиште вакыйдасы һәлак итәләр. Һәлак итәләр. Аннан берничә кешене бергә алып йөрләйләр. Урынын яшәргә тырышалар, язучылар, журналистлар эдләгән вакытта Тайм мәрхүмдә алып баралар, ул йөрләгән урынын белгән. Шуны күрһәтеп йөрүшләрен бер. Артабан атайгызның тормыш юллары нисегрәк? Артабан атай мәрхүм партия сафына керә. Партия сафында була. Колхозда төзүдә әвдем катнаша. Колхоз төзүдә. Аны ебәрәләр укырга Мәскәүгә институт красный профессоры. Шунда укып кайта ул 30 еллар. Шуннан соң аны ебәрәләр обком партия БКПБ иң беренче райсовет оештыра Салават районында. Иң беренче Салават районы райсовет председателе була. Шуннан соң Балташ районында мәктәп директоры булып эшләй. Зенчар районында судья булып эшләй вакытында. И Күгәрсен районында беренче секретарь райкомы булып эшләй. Архивта фишылданлар бар. Бөек Ватан сугышында катнаштымы атай? Бөек Ватан сугышында катнашты. 4 ел сугышта булып, Венгрияла ранение алып, шуннан соң 44 елдан адагында
инвалидность бойынша қайтырға туры келеді. 46 yaşta. 46 Қарт халдат. Қарт халдат бит Қарт инде. халдат инде, қарт халдат. Мәктәптәрдә эшләгәндә, детдомда эшләгәндә директор булып, һәләтле балаларны үстерергә тырышкан бит инде. Я булмаһа, менә карау сәхәт калган балаларны әрәм итмәскә, киләсәккә ниндидер бер юл бирергә тырышып йөргән кешеләрнең бере була бит ул. Әлбәттә шулай Анда булды. мисалдар бар бит инде. Минең яхшы исемдә, өйдә һөйләшү була бит инде. Сәйм менән һөйләшәләрме, иштәм. Менә шул бала ел бит әле. Тары җиргә укытыр кирәк инде, кеше итер кирәк инде. Кайларын оештырайык, интернетка ибер ягына ярдәм итәйек инде. Уфага. Шулардан бере мисал итеп килтереп әйтәм, Азат Айткулов. Ул бала тарыш, матур акыллы гына егет, атайһыз гына үтеп менә азалап йөргән егетләрнең бере. Ярдәм итәйем булай булмай, исем бошашы егеткә. Завуч булып эшләйне, Аллаһта Музафар Мәхмәт агай, Мәхмәт Гитятович. Күрше алдык, Әбделкәрим авылныкы Мәхмәт агай. Атайым дусы бергә эшләгәннәр мәктәптәләр. Мәхмәт дип хат дибәргән. Менә документлар топланым. Менә һезгә хат укып карагыз да, ошо егетте урнаштыра кирәк интернат мәктәпкә. Һәм шунда Азат барып урнаша, укый, шунда Курайга йөренә, күдәслар, үтә һөйләү буенча. Бүгенгә дә шул Мәхмәт Мөким Алатайга рәхмәт рәхмәт инде миңа яшел юл күрһәтеп бирде, ярдәм итте дип искә ала. Атайгы ничәнче елда өйләнә? Атайым мәрхүм башта өйләнә 18 яшендә Исхужа Актаева Мәсүрә дигән Менә күрше генә. Күрше авыл Исхужа. Ул Актаевлар арасыннан чыккан кыз. Анан тыва 3 бала. Гөлмия апай. Шуның Айрат агай менен аталаш битендалар. Шуның Маһир апай. Алар барыла бүгенгә юк инде. Айрат агай хәрби көстә хезмәт итә, военный академия укып үтә, шуның полковник званиесына тиклем барып итә. Отставкага сыккас, Чита калаһында күптән түгел үлеп кала, вафат булып кала. Гөлмия апай мәрхүм ананда иртәрәк уйла, аның апаһы минем туры аталаш битендә. Гөлмия апай мәрхүм укытучы булды. Күп ел азак еллары Хабар мәктәбендә укытып, шунда Дөнья куйды инде. дөнья куйды инде. Маһир апай 37 еллары үлеп кала инде. Атай мәрхүм репрессияга эләгеп, ана шул вакытта аслык, токлык юк. Атайга репрессияга эләктеме? Репрессияга эләкте. Ана шул милли хәрәкәттә катнашкан кемнәр инде. Шуны аклап чыгаралар. Ул ничек икән калган? Анда Утырып кайттымы? Утырып кайтты. Александров дигән КГБ председателенең подписы менән освобождение оправданный дип шул кагазы әллә бар. Шул вакытта мине апайлар, агайлар нуждат иткәннәр инде. Айрат агайдан 3 бала кала Айрат агайдан, ләкин кайгыга карата улы военный академиялык имарат дигән өлкәне Афганстанда сугышта катнаша, полковник званиесына итешеп, азаккы осыр Челябинский танковый училищеда укытып йөри. Шуның добровольцы булып 10 ел таман доброволец булып Чечняга бара. Бер айда хезмәт итеп өлгермәй, достлары әйтүенчә, гранатомет менән булар китеп барып машинаны Леса полосанан атып үтерәләр инде. Булат дигән аның кустыһы Мараттан Бадриев Булат, ул отставкала майор, Краснодарда яшәй бүгенгә. Тәүге хатыны Мәсүрәйне вафат булгас, атайга икенче тапкыр өйләнергә мәҗбүр була битме? Икенче мәртәбә мәҗбүр өйләнергә минең әсәйем безнең әсәйебез өйләнә. Каналу Әсәйгә кайһы авылдан? Минең әсәйемдән туган авылы Мәкәтә дигән авыл, Зыянчура районына ингән ул. Мәкәтә дип тә йөртәләр. Ул авыл хәзер торып калды Ырымбур өлкәсендә. Куватовлар, туганнар якын гына әсәйемдән, шуннан Кулаевлар булган. Мстислав Кулаев. Мстислав Кулаев. Мөхәммәдҗан. Алар 5 бала булганнар. Хәзер берәһе юк инде. Агалары Абдулхак, Алатай минең Кусаев Абдулхак, Сталинградта угыш вакытында үлеп кала.
Шонан анан кесерәге Гөлзифа апай иней булайында безгә үлеп калды. Шонан минең әсәемдән кесерәк Айһылыу, иң бәләкәйләре Кинйәбикә булган. Алар барыһы ла вафат булып калганнар инде. Без әсәйдән бишәүбез. Шул иң өлкәнебез Шәүрә дигән апайыбыз Өфөлә бүгенге көндә ул укытучы булып эшләне, педагог. Шунан һуң Сибайда ике апайым яшәй, Сабира пенсияла, врач-педиатр булып эшләне инде, пенсияга чыкканса. Анан һуң килә кесерәге Нәйрә апай, заслуженный укытучы Россия, Сибайда яшәй ул да. Кесә мин инде. Атайым мәрхүмдән укуга тырышлык килтерү, өйрәтү, тарту аркасында балалар тырышып укыганнар, оныклары ла бүгенге көндә бер доктор наук технических нефть буенча Ибраһим Абызбаев Ибраһим дигән инде. Шәүрә апайда өлкән апайымдың улы. Ибраһим Абызбаев. Абызбаев. Аның картата Сәрмен авылы Абызбаев. Ибраһим. Абызбаев министрда була бит әле. Шуның внугы инде. Минең атайга ла внук, теге Абызбаев министрга ла внук. Сәрмен авыллары. Шунан һуң ике оныгы кандидат наукалар, икәһе медицина кандидат наука, берәһе Азат. Безнең улы шунан һуң Нәйрә дигән Сибайда апайдан улы Азамат, ул да шул медицина буенча кандидат наук, 21-нче больницада эшләй. Ошо өйдә бит инде Зыя Нурый улы Нуриев та туктап китә торган булган түгелме? Менә авыл халкы, ошо безнең урам халкы яхшы белә инде. Ул безнең бигрәк тә иген урган вакытлар, уборка вакытлары булса, килеп төшә торган иптәшләре менән Сапаровда, Акназаров агай, бергә министр сельского хозяйства анда килеп төшәләр. Бәләкәй генә өй, машиналар тулып китә, Күрше райондан райком секретарьлары, ниләр килеп төшәләр. Инде күңеле вак була торган. Шунда яклап, бер-ике мәртәбә килеп яклап киткән булды. Зыя Нурый улы. Зыя Нурый атайым мәрхүмнән бер туган бараһы булды. Алар озак сөйләшеп утыра торганнар. Атайымды уважать итте Зыя Нурый. Мөким бара. Һөйләлеп үткән гомерләрне бик кызык, матур тормыш үткәнһең. Балалар укытып, акыллы дип яратты. Шуңа күрә лә килеп йөрен ул. Туган авылым, Акмар буйдарында, шунда үтте минең баласак, Акмар тулкындары курай моңы, йөрәгемдә мәңге каласак. Ошо Акмар буенда яшь таптар үтте, Юлдыбай авылында табып, Акмар буенда үсеп, һыу төшөп, балык тотып, таш ташлап, шунда ял итеп, әсәйләр, атайлар кайтарып та алмай торган. Без достар менән касып чыгып китәбез, һыу буенда яшьлек үтте инде Акмар. Шуңа күрә минең өчен Акмар күңелемдә тора. Үзе балырлык түгел. Орта мәктәптә укып биткәндән һуң Өфөгә барып, институтта укырга туры килде. Кайсы институтта? Авыл хуҗалыгы институтта укыдым башта. Нинди һөнәр буенча? Агроном һөнәрен. Анда актив катнаштым. Самодеятельство, художественное самодеятельство, кружокларга йөреп, йырланым. Андагы бергә сорта укыган егетләр, күрһәләр, сорашалар, искә төшереп алабыз. Күңелле вакытлар үтте, дәртле вакытлар үтте. Укып кайткандан һоң кире авылыма кайттым.
башта совхозда эшләнем, Юлдыбай совхозында. Бик Үҙегеҙҙең буласаҡ тормош юлдашығыҙҙы, үҙегеҙҙең мөхәббәтегеҙҙе уҡыған йылдарҙа сараттығыҙмы? Беҙ студент саҡта осраштык, Әнүзә менән таныштык. Әнүзә Хәйбулла районы, бик күренекле билдәле Әбеш дигән ауылдыҡы, ваҡытында шаулап торған ауыл. Ул да Һаҡмар буйынан. Ул да Һаҡмар буйынан. Икебеҙ дә Һаҡмар буйында үҫкәнбеҙ. Ул ҡайҙа уҡый ине? Әнүзә уҡый ине пединститутта. Рус теле фәненә өйрәнеп, шунда танышып киттек тә. Шунан һуң бер нисә йыл дуҫ булып йөрөгәндән һуң һөйләштек инде, тормош ҡорып йөрөйек, киләсәкте уйлайыҡ дип шайтып менән бөгөнгә. Институтты бөтөрөп ҡайтҡас та өйләндегеҙме? Институтты бөтөрөп ҡайтҡас та шул йыл уҡ өйләндек. Артабан һеҙ бер йыл йәшәйһегеҙ ҙә, һеҙҙе әрме сафтарына алалармы? Мин бер йыл йәшәгәндән һуң улыбыҙ тыуа, Азат исемле. Шунан һуң военный кафедра, институттағы военный кафедра менән әҙерәк ябып торған ваҡыты булып алды шулай. Шуға күрә военный кафедраны бөткәнсә үтә алмағас, уҡыуҙы кафедрала бер йылға хеҙмәткә саҡырҙылар. Хеҙмәт иттем Совет армияһында ул ваҡытта. Алыҫ Азербайжанда, бик матур республика, бик матур тәбиғәтле Кавказ, Иран границаһында, Ленкорань тигән ҡала, Жалилабад, Ленкорань, Астара, Иран территорияһына инеп китә торғайныҡ. Бик музыкальный халыҡ. Шул тиклем матур музыкальный халыҡ. Вообще Кавказда әйтәләр, самый музыкальный народ это азербайджанцы. Вот. Самые лучшие кони кабардинцы, кабардинские кони тип йөрөтә торғайнылар, шулай поверье йөрөнө. Самые красивые девушки осетинки тип шулай әйтә торғайнылар. Иң һәйбәт бейгәне кем? Иң һәйбәт бейгәне лезгиннар. Шунан һуң мине башҡорт егет итеп ҡыҙыҡһынып, Азербайжан егетләре, Үзбәк егетләре, әрмән егетләре ҡыҙыҡһынып һорашалар инде. Ҡайҙа ул Башҡортостан? Ҡайҙа ул Өфө? Һеҙ ниндәй халыҡ? Я һеҙҙең йырығыҙҙы йырлап ишеттерегеҙ, башҡорт халҡын йыры нисек? Яраттылар, йырланым. Салават. Давай һиңә беҙ Азербайжан йырты өйрәтәбеҙ. На память будет, долго лет будешь помнить. Ошо Рашид Бейбутов, народный артист Советского Союза, Рашид Бейбутов йырлаған йырды өйрәтәбеҙ. Воды река бегут, как живые, переливаясь, журча и звеня. Возле река я помню впервые, глянули эти глаза на меня. В небе блещут звезды золотые, ярче звезд очей твоих краса. Только у любимой могут быть такие необыкновенные глаза. Только у любимой могут быть такие необыкновенные глаза. Миңә ошо йырды өйрәткән егеттәрҙең береһе минең армияла көйкәбеҙ яҡын булды. Бадалов Фарис. Ул иранский азербайджанец. Азербайжанда ул ваҡытта 7 миллион азербайджанец ине, Иранда 9 миллион азербайджанцы. Иран менән Азербайжандың граница открытый, консульство бар ине. Ул ваҡытта миңә әйтте Фарис, иранский шах Мөхәммәд Риза Пехлеви, хатыны азербайджанка, азербайджанская азербайджанка, не иранская. Мы этим гордимся, тип һөйләй торғайны. Шуны әйтәм, мин һиңә лә өйрәтәм башҡорт йырын. Менә бөгөнгө көннәрҙә ул егет әллә бәлки мискә төшөрөп йырлап та йөрөйҙер ул. Ҡайҙа хәҙер йәшәйҙер инде? Былай Баку егете инде ул, нефтяник. Ул да бер йыл хеҙмәт итте. Азинефть дигән Бакинский нефтяной институтта. Анда Сумгайыт дигән ҡалала эшләгәнде бер ишетеп ҡалғаным бар. Егеттәр аша. Шунда микән инде ул?
Йырлайм икән инде мин өйрәткән җырды. Кайһыр өйрәттегез? Мин ошо Хакмар буендан туып үскәнмен дип шуны өйрәттем. Яратып йырларым башкорт телендә. Туган авылымдамы? Туган авылымда. Башкорт телендә өйрәттем. Тарашны итеп. Бик шәп кадак егет иде. Анда башка милләт егетләр Башка бар милләтләр дигән. булды. Үзбәктәр. Таҗиклар, үзбәкләр, әрмәннәр, грузиннар, осетиннар. Шун үзбәк егетләре кадак кына сөйләшеп киттек тә. Мы тоже научимся одну песню узбекскую тогда. Ой, как хорошо. Ниндәй йыр өйрәтәһегез. Вот у нас Салават народный артист, певец был, Батыр Закиров. Рус телендә где ты? Син кайда? Мәхәббәт кайда дигән өйрәтәләр. Тем не получится, получится. Әйдә. Табигатькә сыгып китәбез дә тау таш арасына шуңа өйрәтәләр, шунда өйрәнергә туры килде. Ясный полдень и в грозу без тебя грущу, и в пустыне, и в лесу я тебя ищу. Только знаю одно, это сбудется. Сквозь любую беду я к тебе приду. Где ты, где к тебе мосты? Тишина кругом, мечты, мечты. Разве голос любви не слышишь ты? Разве голос любви не слышишь ты? Не слышишь ты. Армия сафынан кайткас, безнең авылда профтех училище. Иң өлкән училищеләрнең берсе Башкортстанда. Ул вакытта безнең училище Юлдыбайда гына булды, Хайбулла районында юк иде әле, Баймак районында юк иде, Әбиәле районында юк иде. Механизаторлыкка, шоферлыкка укырга шул районнардан егетләр килеп укый торганнар. Кадрларда авыл хуҗалыгына. Шунда мин эшкә төштем. Директоры булды Надыргулов Яхия Гибатович. Бик шәп кеше булды. Мин аны һәр вакыт онытмайм, күп ярдәм итте, өйрәтте. Легендар шәхес бит. Легендар шәхесе. Бик батыр, боевой, решительный, но шәп кеше инде. Бик шәп. Бүгенге көндә аның улы директор булды эшләй, Хәлил Яхиевич. Салават, инде бай укытаһың. Совхоз эше касмас, чөнки монда более важный эштепханаймен кадрлар әзерләү, авыл хуҗалыгына. Мәйтәм рөхсәт итерләрме? Аны минең эшем. Мин управление сельское хозяйствонан һорармын рөхсәт, райком партиян һорармын рөхсәт, шул кадрды миңа бирегез дип. Как это так? Бездә лә булырга тиеш югары белемне авыл хуҗалыгы кадрлары белгечләр дип. Шулай итеп мин эшләп алып киттем. Эшләнем 7 ел тирәһе. Шунда партия сафына индем. Яхия Гыш үзе рекомендовать итеп инде, Салават әйтә. Киләсәк һезнең яшьләрне алда. Мотор вакытыгыз. Шуннан һоң райком партиянан секретарь идеология эше буенча Лазарев Петр Алексеевич дигән кеше бер көне килделәр. Өндәшмәй генә минем кабинетка инделәр. Покажите мне план работ, какую воспитательную работу ведете. Вы же замдиректор по воспитательной работе. Да. Так, ты карап ултырдылар. Знаешь что, Салават? Давай, ты еще молодой, инструктором райком партии приглашаем тебя. Поработай. Кругозор расширится. Училище хочешь, опять приедешь, более подготовленным.
Нам тоже там нужны инструкторы, ребята, сельскохозяйственное образование, которые сельское население, людей знает. Я же летчика не могу инструктором, мне скорее нужно сельскохозяйственного специалиста. Мы там, я должен посоветоваться с женой, тейминде, атайлар, сейлер менен, директор Яхя Гвешкалов, так. Мы с ним поговорили уже, он не против. Райком партияла эшләгәндән һуң 2 ел эшләгәс, тәкъдим иттеләр инде Юлдыбай совхозына секретарь партком булып эшләргә кирәк. Родной совхозың, родной авылың, халыкты беләһең, кадрларны беләһең. Директор әйбәт анда әмиргә тавыш, бергәләшеп, специалистлар ягышы, давай производствоны бергә апарыгыз. Кайттым, кире күсеп кайттык гаилә менән. 2 ел эшләгәндән һуң Бірінші секретарь біздің райкомда Аверьянов келгейні эшләргә уже Дмитрий Васильевич. Давай я буду рекомендовать партийную школу барып оқып кайт. Вашей партийной школы Свердловского. Будущий кадр, для района нужны люди. Шуннан һуң шунда барып 2 ел оқып кайтырга туры. Гаиләне күсереп алаһыгыз? Гаиләне күсереп алып бардым Свердловскийга. Үзем уйланым инде, балаларым вакытта оқырға кірген сағы, бірінші класстағы күшлі Свердловский мектебінде оқып көрһеннәр, музейларда көрһеннәр, шәһәрдә көрһеннәр. Хатыным гаиләмен бергә ағала еңел булыр дип, ул да эшкә урнашты. Гаиләнән аерылманым, бергә булдык, еңел булды, күңелле булды, балаларда тәрбияләнек, 2 елга үзелеш булманы балалардан. Шул максат менән тырыштырып күсереп апардым мин. Азатулыгыз ана шунда мәктәпкә бара. Азатулыбыз шунда школа номер 10, Машзавод, Уральский завод, тяжелый машиностроение, шуның мәктәбин ул. Анда әллә көненә 10 мәртәбә шата торгандар. Шулай көчле бай мәктәп булды инде заводтагы. Шунда ул укып, Блюдштейн булды класс итәкчесе, бер еврейка. Шул тикле ебәргә килмәне, авыл егетләре бит басылкалы, тыңлаулы. Европаларына караганда яратып нетинде жалко, конечно, азаттан нетип калуу. Югалтып калуу азат дип, шул үзе бер дәвр булып битте инде. Азаттан айрылга килмәй инде. Айрылга килмәй. Ошаткан инде. Шуннан Бирерәк сәслеләр бит инде. Укып бетеп кайттык. Башкортстандан 12 кеше обком партияга индек. Хәзер котланлар. Тарашып Башкортстандын нехин дәрәҗәһен төшермәй, тарашып матур атканыгыз рәхмәт. Хәзер работать надо, товарищи. Шуннан һуң ярты ел эшләгәнем обком партияла, орготделда. Шун кайтып елайыр райкомда секретарь райком булып эшләргә туры килде инде. Икенче секретарь. Авыл шуңа халыкты беләм мин бит инде туган район, тарашып эшләрне хәлдән килгәнсә эштен булдырылган йөре булгандыр инде, булдырылмаган йөрләрләр булгандыр инде. Баранда белеп тумайһың. Ләкин тырыштык инде үз районыбыз өчен дип. Шуннан һуң Партия таркалды. Партия билдәле буенча Ельцин килгән усырда партия, коммунистик партияны токтаттылар бит инде деятельностен. Шуннан һуң Юлдыбай авылына тәкъдим иттеләр. Сельсовет председатель булып кайтып эшләргә, шунда эшләнем. Шуннан һуң Хайбулла администрацияга тәкъдим кертте инде, отдел культуры, зав. Отдел культуры безгә эшкә Хайбуллага килгән. Әнҗапай үзе Хайбулланыкы, әйдә. Риза булып бардык, яшәдек 7 ел тирәһе эшләнек, Хайбуллага эшләнек. Шуның Себойга туганнар янына тартылдык. Балалар да Себойда яшәйн, апайымнар да. Сыгып кайтып пенсияга сыгып, бүгенге көндә пенсионер Себойда яшәп ятабыз. Яшәгән елдар калган гамәлләр өчен үкенеч тойгылары юкмы? Әсәем дә безнең өчен зур өлгү булып торды. Әсәем мәрхүм бик кешелекле, иркен күңелле булды. Етем балалар үйгә алып үстерде ул. Туганнарыбызның балаларын. Якуб авылыннан етәкләп, геяу ул вакытта. Атаһы әсәһе үлгән Фазил апай, Зөбел апай Максутовтар. Безгә атайым мәрхүм ягына туганнар иналар, әсәләр ягына. Шуларды
Атай мәрхүм әйткән, Көнһылу барып алып кайт балалар ятим. Хәзер бит асылдыклы калайтагы күрә торып ятим итеп булмай, алып кайт үстерәйек. Әсәй мәрхүм җыяу барган Якубка. Берәүһен юкмаган, фазла пайда, зөйлә пайда итәкләгән, алып кайтып, шулар безнең гаиләлә үстеләр. Шуларны караны үстерде. Фазла пай мединститутта укып чыкты. Хәзер пенсияла Сибайда эшләнеп врач булып, зөйлә пай укытучы, да пенсияла яшәй. Ел рәхмәт һүзен генә әйтә. Инәй, олатай дип онытмай безгә кыйсакта. Зөйлә фазла пай шул интернатта укыган инде. Атай мәрхүм шунда урнаштырып бакны. Шуннан һоң Айратагай әсәһе, Айратагай гыйльми палан әсәһе үлеп калгач, Мәсүрә әйтеп әйтәбез. Алар да бездә үсте бит инде. Хәзер менә Фазыла апай, Зөбүл апай, Айратагай, Гыйльми апай, без бишәү, Маһир апай. Барһын да шуларны тырышлыгы менән кеше балаһы дип әйтмәенсә, ситнәтмәенсә, уннап баланы. Ана шул мең рәхмәтле мен шулай иркен күңеле бик бай иркен тәрән күңелле хатын булган икән. Хәзер аңлайм шуны. Шуннан һоң детсадта эшләне һугыш вакытында эшләгән. Мин һугыштан һуң тудым. Шунда күп ятим ас балаларда ашатып йөргән ул. Утын әзрәк кырыктырган булып, исем өчен буштан-буш биреп ашатылмай бит инде. Детумда, детсадта булмаһалар да. Менә Юланов Әхмәт агай һөйләй, Сибайда яшәй. Мине үлемдән алып калды Көнһылу апай. Безгә ярдәм итүче детсадка алай булачак, ашата торган шунда ашау өчен бара торган дип. Шуннан шул хагымтага келем, әсәй мәрхүм кеше күңелле, кешелекле, шуңа күрә бүген рәхмәт сүзен ишетәм. Атайым мәрхүм скромный булды, акыл ияһе булды. Шуңа күрә шул югары дәрәҗәләргә вакытында барып җитешкәндер дип. Абруйга каданган халык. Кешегә күп ярдәм итте, ярдәмсез булды. Күп кешеләр рәхмәт әйтәләр бүгенге көндә. Ул кешеләр бар, яшәгән кешеләр, агайлар, ниләр, рәхмәт мөхәммәгә, детомда эшләгән сагында күп яшьләргә ярдәм итүе. Күп кешеләр килә торган заявление язып бирәләр мөхәммәгә. Я алай, я балай, Өфөлә шунда барырга йомыш бар инде, нисә кирәк? Барырга, нисә кирәк сөйләшергә, шуңа кәңәш бирәл дип килгәннәр күп булды. Һәр берендә кабул итеп утыра торгайны, яйлап, авыр түләкрәк макшылай булды инде ул. Уйлап эшләрне. Акыллы. Шун балаларды бездә укытырга тырышты, кәңәш биреп, тыныскана. Ул ладно балалар, укытам һезне. Ярдәм итәм, укытам, үгетләйм. Ләкин мин һезгә зур өй һалып, машина бирәм дип, ай эшләрмә булышмайм инде. Өйдә һалманым менә һезгә диплом бирәм, ярдәм итеп, диплом һезгә квартира була, диплом һезгә машина булыр, диплом һезгә киләсәк эшегез булыр дип, шул габура менә әле шул бәләкәй өйдә гомер үткәнсә шунда яшән ул риза булып. Үлер алдыннан әсәйем мәрхүмгә әйткән инде. Көнһылу хандыкта барыһын да әзерләгәнмен, хәерлеген дә, кәфенлеген дә 2 конверт була. Үлгәч тә конверттан номер 1 дигән асыгыз, шунда язган балалар. Паника батсы итмәгез. Һәркемдә туган кеше үлә. Минем мотор итеп теләгемде тормышка ашырып, юлда ваймап кайтып йөреләгез. Менә үзем әзерләгән кәфенгә урап алып, Суендыкы Фазилә мулла менә һөйләшкәнмен алдан, шуга әйтегез, ул мотор итеп мине йөрләр. Шуннан һоң кайткас, йөрләп конверттан асып укырга тагы берәүһен. Шул конвертта язган инде балалар өстәделе бултырып укыгыз. Хәлемдән килгәнсә гомерем буенча авыр тормышта үттем. Һезнең өчен күп эшләнем, тырыштым. Риза булып беләм бу тормышта. Әсәйгә дә яңгыз итмәгез, ярдәм итегез. Балаларыгызны укытыгыз дип анда язган инде. Мин риза булып беләм. Һездә шулай дус булып, до конца яшәгез дип шулай булды. Һәүһап кына Hawla udakaylar zalaw
hau bütkən. Aşap səyik dostları oynap küləyik, бұл дүнияны ла қылып кім еткән. Тізіліп қойлар қайта арахында лағнай бір қара. Ақылың болғай ойлап қара, бұл дүниялағналай кім қала. Киртләс болала тау ташыла, юмыр болала шол хау ташы. Өткен ғұмыр кері қайтмай, Hıgılıp sıkala көз яшы. Hıgılıp sıkala көз яшы.